Югары Терешка авылыннан килгән алдагы котлау сәламен дә укып китәм. Шушы авылда туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Алсу Исмаил кызы Алмакаеваның бүген 7 мартта гүзәл туган көне. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Ринат Әдхәм улы, улы Марат кызы Динара, әнисе Равида Абдулалим кызы, кайнанасы Флора Сабир кызы котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерлем, минем бар эшләгән эшләрем дә синең ярдәмеңдә, синең сабырлыгың аркылы. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Вакытында аңлап, тыңлап, киңәшләреңне биреп, мине ирне ир итеп, балаларыңа газиз ана булып яши аласың. Алтыннан да алтынрак кешебез безнең. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Уйласам мин узган тормышымны, күз алдыма килә елларым. Рәхмәт сиңа җаным, олы рәхмәт. Синең белән мин бәхетсез кеше булмадым. Пар канатым булып яшә мәңге. Сөю хисең бер дә сүнмәсен. Ишегебезне ачып бер кайчан да өебезгә бәхетсезлек кермәсен. Әнкәебез, сагыш тулы йөрәгеңне кысып, син гомер буе бар авырлыкларга түздең. Зур тормыш авырлыкларын җиңә барып, әткәй белән безне, балаларыгызны тәрбияләп үстердегез. Әнкәебез, сезгә әткәй белән нинди язмыш сынаулары аша үтәргә туры килгәнен без аңлыйбыз. Син бүген дә безнең өчен яшисең. Балаларым сәламәт, бәхетле, акыллы булсыннар, бер нәрсәгә дә мохтаҗ булмасыннар дип тырышасың. Хәтта моның өчен үзеңне бик күп нәрсәдән мәхрүм итәсең. Без моны бик яхшы аңлыйбыз, әнкәй, һәм бар мәрхәмәтең, кайгыртучанлыгың, сабыр, алтын йөрәгең өчен мең рәхмәтләребезне әйтәбез. Иң кадерле, газиз кешебез син. Бу буш сүзләр диеп уйлама. Әниләргә сыйынып яшәгәннәр бәхетен таба якты дөньяда. Әти белән тигез яшәгез сез. Ничек матур парлар йөргәндә. Шулай бергә каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. Алсуым бик уңган, 2 баласын да матур итеп карый. Улым Ринатны хөрмәтләп, яратып яшәргә дә булдыра, дип дәвам итә хатны кайнанагыз. Инде аның уңганлыгы гел-пөхтә өендә тәмле ашлар белән тулы табынында да чагыла. Татлы балакайларыбызга без көн дә дуга кылып, Алладан парлы гомер сорыйбыз. Бер-берсенә нык терәк, кирәк булып, матур гомер кичерсеннәр. Әлегә алар бик яшьләр, әмма шушы еллар эчендә алар бар авырлыкларны да бергә җиңәргә өйрәнделәр. Киләчәктә дә укылган никахларына тап тидермичә, безнең олы шатлыгыбыз булып яшәсеннәр. Кирәк чакта без һәр вакыт аларга ярдәм кулы сузырга хәзербез. Уңышлар сезгә гел юлдаш булсын, балалар. Алсуыбыз, шын күңелдән туган көнең котлы булсын. Саулыгың нык булсын. Кырган җылы уяңның учагын сүндермәскә көч куеп, алда да яшә, балакай. Кирәк вакытта бездән киңәш тә, җылы сүз дә ишетергә мөмкинлегең барын онытма. Дус килеш, бер-беребезне аңлап яши. Киленебез диеп мени атарга сине дисәк, йөрәгебез эреп куя кунакта сине күрсәк. Үз кызыбыз булдың, балам, бигрәк сине сөябез. Әгәр кәефләрең төшсә, бергә янып көябез. Улым Ринатны бигрәк бәхетле итә алдың, шуңа дадыр безнең өчен кадерле булып калдың. Бәйрәмең мөбарәк булсын, кабул ит бездән теләк. Иң матур җырларның берсе булыр безләрдән бүләк. Хөрмәтле Алсу Исмаиловна, әни белән дөнья ямле, тормыш матур дип юкка гына әйтмиләрдер. Шуңа күрә дә балаларыгыз, тормыш иптәшегез, янәшәләрендә сезне йомшак тавышлы, ягымлы, елмаеп торган әниләрен, сөекле хатынын күргәч, күңелләрендә әйтеп бетергесез сөенеч тоялар. Бүген исә үзләренең шундый олы мәхәббәт тойгыларын әйтеп үткәнебезчә күркәм җыр белән дә тулыландыралар. Şərişin sulışını da sindi ürüşü Söyülərinin şanlarına sindi bir üşü
яши арта минем сиңа хисләрем. Минем өчен терәгемсин тормыш җилкәннән. Йөрәгемнең ярты җаның, яртысы синдән. Җан җылысы күңелеңнең беләмен миндән. Кулларыңны бир кулыма, бергә гомергә. Тормышларның барма юлын үтибез бергә. Таныштырды, кавыштырды безне мәхәббәт. Яннарымда булган өчен сиңа мең рәхмәт. Йөрәгем